25 ноябрьдә депутатлар көзгі сессияның шираттағы отырышына жиыла. Татарстан Дәүләт Советы президиумында әнә шулай хәл иттеләр. Күн тәртибенә 20дән артык мәсьәлә кертелә. Парламентарийлар сайлау һәм экология кодексларына, янгын куркынычсызлыгы һәм инвестиция эшчәнлеге турындагы республика законнарына төзәтмәләр кертергә ниятли. Утырыштагы төп тема киләсе 3 елга Татарстан бюджетын кабул итү. Фаразланган 11 миллиард сум бюджет дефициты 2 тапкырга артырга мөмкин. Фәрит Мөхәммәтшин шушы фаразга аңлатма бирде. Бюджетның дефициты быел тәкъдим ителгән законопроектта 22 елга дефицит күрсәтелгән 24 миллиард сум акча. Бу бик күп. Аның төп нигезе шул, артып китте 11 миллиард иде. Хәзер менә без үзебезнең теләкләребезне федераль үзәк тәкъдим иткән программаларда, милли проектларда катнашыр өчен үзебезнең республикадан үзебезнең өлешне кертергә кирәк. Кертмәсәк, тегендәге акчаны алып булмый. Шуның өчен без санадык та, уйлаштык та, президент та, хөкүмәтебез дә бергәләп депутатлар белән катнашырга безгә файдасы күбрәк.